иң халыкчан дуэт. Алсу Хамазат Фазлыевлар. Әгәр сине очратмасам, ниһаять алар очрашты дуслар. Алтын йолдыз сыны һәм Алсу Азат Фазлыевлар. Шулай ук әгәр сине очратмасам, җырның авторлары Гөлүсә Шахбан һәм Илдар Ахмадуллин. Аларны алкышлар белән сәхнәгә чакырабыз. Һәммәсенә чәчәкләр бәйләме, мәртәбәле диплом, инде җырчыларыбызга алтын йолдыз сыны тапшырабыз. Инде иң зур бүләк яраткан тамашачыларның көчле алкышлары. Авторларга да, җырчыларга да шиксез рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәм инде бер теләк соңгысы булмасын. Һәм инде сүзләр авторы Гөлүсә Шахбан. Көчле алкышлар белән сәхнә артына озатабыз. Халык ничек каршы ала? Зал ничек, сәхнә ничек? Сәхнә бик матур, ул һәрбер бәйрәмнең менә бизәге битен сәхнәдә матур сәхнәгә. Һәрбер бәйрәмнең бизәге җырчылар, килгән кунаклар. О, җырчылар да матур итеп тагы да сынна күрсен өчен матур сәхнәгә чыгу, ул үзенә бер тагы да менә җырчыларга гирляндалар асып кына күп була. Әй сөйли беләсең. Ничендер менә бу җыр халыкның күңелендә күбрәк урын алган. Кешегә бит мәҗбүр итмисең, алар үзләре сайлап алалар менә шул. Бер пар турында сөйләделәр, бер пар аерылышырга тиеш булган, ләкин шушы җырны хатны тыңлагачтан иренә кайтып, яр әле син бар әле. Синнән дә яхшы кеше минем була алмый дип матур тормыш итә башлаган. Җыр кавыштыра да берләштерә дә. Халык арасындагы илемдәге менә шушы җылы җеп бер кайчан да өзелмәсен. Уңышлар сезгә котлыйбыз чын күңелдән. Рәхмәт бик зур сезгә. Рәхмәт бик.